шығарылышыбызны дүрісләу дәрісләре біле дәвам итәбез. Ул туган телебезне тагын да көмілірәк білергә теләүчеләр өчен әзерләнә. Чираттагы дәрестә калькалар турында сөйләшү була. Сәхифәне хезмәттәшем Ания Гыйбадуллина һәм Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясенең Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының лексикография бүлеге мөдире, филология фәннәре кандидаты Ринат Сәфәров алып бара. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, дөресләү дәресләрен башлыйбыз. Бүгенге чыгарылышыбыз алынма сүзләргә, аның бер кызыклы төренә, калькаларга багышлана. Күбесе сөйләмебезгә шул кадәр җайлашып беткәннәр, хәтта без аларны танып та бетермибез. Калькалар турында хәзер даими белгечебез белән бергәләп сөйләшербез. Исәнмесез, Ринат әфәнде? Исәнмесез, хәерле көн. Еш кына журналистларга, язучыларга бу калька бит, моны кулланмагыз дигән сүзләр ишетергә туры килә. Калькалар турында сүз чыккан вакытта еш кына нишләптер тискәре мөнәсәбәт белдерелә. Янәсе калька ул бит инде ниндидер тулы сүз түгелме, ниндидер җитешеп бетмәгәнме, ниндидер шундый бер кимсетеп карау сизелә. Ләкин мин моның белән килешмәс идем. Бүген мәгълүмат технологияләрен алып карыйкмы, идарә системасын алып карыйкмы, анда бөтен татарча яңгыраган кебек сүзләр дә асылда алар калькалар. Компьютер тышканы дип әйтәбез, нинди тышкан инде ул? Яки анда дәүләт советы дибез, яки суд гаризасы дибез. Алар берсе дә, булар бөтенсе дә калька асылда. Димәк, иң катлаулысы ул кальканы танып алу. Әгәр дә ул барлыкка килгән икән, кулланыла икән, димәк ул безнең телебезгә кирәк. Беләсезме, кулланучы күзлегеннән караганда, кальканы тану-танымау ул мөһим әйбер түгел. Бу беренче чиратта тел белгечләренә, терминологларга кирәк булырга мөмкин. Мәсәлән, вертолет, парламент, китап, хисап дигән сүзләрне без сүзләрнең алынма булуын без чамалыйбыз, беләбез яки ниндидер хезмәтләрдән карап таный алабыз. Калькаларны алай танып булмый. Димәк, калькалар безнең телебезне баеталар да бит әле. Ләкин монда бер үзенчәлекләр бар. Әгәр дә сүз аерым берәмлек турында барса, бер генә сүз турында бара икән, ягъни калька турында бара икән, мин аның ниндидер зарары бар дип әйтә алмыйм. Киресенчә, сез әйткәндәй, менә бу сүзләр безнең телебезне баета һәм бүгенге көндә калькалар, диалектлар белән безнең әдәби телебезнең баету чыганакларыннан берсе. Ләкин үзенчәлек шунда ки, күп кенә очракта безнең сүз тезмәләр калькалаштырыла. Менә шул сүз тезмәләр яки җөмләләр калькалаштырылган вакытта бик зур хаталар җибәрелергә мөмкин. Ягъни төп телнең җөмләсе яки сүз тезмәсе безнең тел чаралары ярдәмендә, ләкин синтаксисы бозылып, сүзләр бәйләнеше бозылып калькалаштырылса, бик сәер әйберләр килеп чыга. Әгәр дә бу сәерлекләр артып китсә, хәтта безнең әдәби телебезнең ниндидер бозылуга һәм зур тайпылышларга китерергә дә мөмкин. Мондый мисаллар да, мондый үрнәкләр дә дөнья телләрендә юк түгел. Бәлки бу шактый кешенең рус телендә фикерләвенә дә бәйледер. Ни кызганыч, менә бу иң зур сәбәпләрнең берсе булып тора. Сезгә күптән түгел генә булган бер әйберне мисал итеп китерәсем килә. Радиодан тыңлап барганда, иртән алып баручыларга тур эфирда бер ханым шалтыратты. Таныштылар, бик матур гына сөйләштеләр. Бу ханым районнан, бер авылдан сыер савучы булуы ачыкланды. Һәм шунда сыер савучы дигәч, алып баручыларның да инде берсе сыерларыгызны нәрсә белән ашатасыз дип сорады. Теге апа да инде тур эфир булгач та инде сорау да шундыйрак булгач, сәлам нинди җавап шундый дигәндәй, пешән белән ашатам дип әйтеп куйды. Ләкин татар телендә сыерны яки башка хайванны нәрсә белән ашатмыйлар. Аңа нәрсә ашаталар? Пешән ашаталар, пешән белән түгел. Мин үземчә уйлап куйдым, мин әйтәм, бу апа урынында мин сыерларны сәнәк белән кыйный-кыйный ашатам яки шыбыркы белән ашатам дип әйткән булса, бик сәер ситуация килеп чыккан булыр иде. Ринат әфәнде, мондый җөмлә дөрес буламы? Мин бүген студентларга калькалар буенча чыгыш ясыйм. Менә монда иң кычкырып торган әйбер буенча ачык рус теленнән по теме дигән сүзнең калькасы. Гәрчә без моны татарча үзебез татарча да әйтә алабыз. Мин бүген студентларга калькалар темасына
чыгыш ясыйм дип әйтә алабыз. Менә бу очракта калькадан качкан булабыз, уңышсыз калькадан качкан булабыз. Рәхмәт. Ринат әфәнде, әйдәгез без сәхифәбезнең азагында берәр канатлы сүз әйтеп китик инде тагын. Бүген чыннан да канатлы сүз сайлап алдым мин. Ул чыктым аркылы күпер. Һәм ул безнең темага да бик темабыз белән дә бик туры килә. Ул да шулай калькалар турында әйтелгән сүз һәм ул чыпчын канатлы сүз башка гыйбарәләрдән нәрсәсе белән аерыла, аның авторы билгеле була. Чыктым аркылы күпер сүзенең авторы безнең Габдулла Тукайыбыз. Дөрес, аның мәкаләсендә ул әз генә башкачарак, тулырак бирелгән, ләкин мәкаләнең, Габдулла Тукайның мәкаләсендә дә сүз уңышсыз тәрҗемәләр, калька дип әйтмәсә дә, уңышсыз тәрҗемәләр, урынлы, урынсыз сүзләрне дөрес сайламау турында бара. Һәм ул да башка мисаллар рәтендә я перешел через мост дигән сүзне мин чыктым аркылы күпер дип мыскыллап, менә кайбер тәрҗемәчеләргә төрттереп әйтә. Бүген бу сүз шулай ук урынсыз калькаларга карата, татар телен исәпкә алмыйча эшләнгән тәрҗемәләргә, сүз тәртибенең бозылып бирелүенә уңышлы мисал булып тора һәм менә Тукайның бик җиңел кулы белән дип әйтимме, таралып, инде менә гасырдан артык яшәп килә. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле телевизор караучылар, дөресләү дәресләренең бу чыгарылышы тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр.